татар көрәше милләтебезнең йөзек кашы. Халкыбызның яшәү көчен, батырлыгын, кодрәтен күрсәтә торган спорт төре. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Сабантуй бәйрәмен дә, Сабантуй журналын да көрәшсез күз алдына китереп булмый. Шуңа 1986 елдан башлап Сабантуй газетасы призларына республика күләмендә көрәш ярышлары уздырыла. Быел менә инде 36-нчы тапкыр Татарстанның спорт министрлыгы һәм көрәш федерациясе тарафыннан оештырылган көрәш буенча Сабантуй журналы призларына Татарстан Республикасы беренчелеге узды. 2008-2009 елларда туган егетләр 3, 4 һәм 5 март көннәрендә Казанның Акбарс көрәш сараенда көч сынашты. Быел турнирда 2 яшь төркемендә 45 команда, 605 егет катнашкан. Монда беренчедән саф гадел көрәш, иң түбән группалар бит инде. Монда алар теге алдаша нитә белмиләр. Тоткан вакытта да аларның теге ниндидер теге хәйләләре юк. Беренчедән көрәш бара бик мотор. Бик мотор алымнары күрсәттеләр. Бөтенесе дә дип әйтергә кирәк, бөтен күләмгә чыккан. Аннан соң бара бик эмоционал. Бик күбесе җылады көрәшчеләрнең. Бигрәк тә түбән группадагы көрәшчеләр инде 13-14 яшьлек егетләр. Аннан соң инде 2 группада да булды шундый мизгелләр. Теге үзләренең җиңү шатлыгыннан теге куялмыйча сикереп талдылар. Мәтәлчектә атып алдылар, тренерлар белән кочаклашып. Менә бу теге безнең көрәшне бизи торган мизгелләре дип әйтик инде. Аннан соң шул ук тренерларда бит инде бик каты эмоциональләре бар. Алар да үзләре менә бу ярышта бигрәк тә ачыграк итеп күрсәттеләр. Алар бирелеп менә шушы булсын дип җиңсеннәр дип инде үзләреннән теге бөтен көчләрен, теге җөрәк җылларын, белемнәрен дә шушында ихлас күңелдән биреп ярышларны үтүенә теге зур өлеш керттеләр дип. Барлыгы турнирда 18 комплект медаль уйнатылды. Ярышчылар республикабызның төрле районнарыннан җыелды. Һәр спорт төрендәге кебек үк көрәш ярышлары барышында спортчылар үзләренең физик мөмкинлекләрен генә түгел, ә рухи көчләрен дә сыный. Әлеге турнир вакытында да истәлекле мизгелләр күп булды. Бу ярышларга инде без ел дәвамында әзерләнеп киләбез. Аллаһка шөкер, бүген командабыз гомумән бөтен командаларны әзерләп киләләр. Монда теге чит ерак районнар дип кенә карап чыга булмый киләмгә. Бөтен районнарда һәрбер районнан да кече көрәшләр бар. Аллаһка шөкер әзерләп килгәннәр. Исәлле каламаймытлар менә була бит шундый көрәшләр ытып барган килеш. 6-2 мәсәлән ытып бара көрәшләр. 3-нче кисәтү белән инде төшеп калалар. Менә шундый моментлары бар. Бик обидный поражение дип атала инде русча. Сабантуй журналы укучыларын чемпион булу серләре кызыксындыра. Бу сорауга Балтач районы егете ярышта 40 килограмм үлчәүдә беренче урынга лаек булган Ислам Юсуповның җавабы гади булды. Көчле булырга кирәк. Беренчесе. Икенчесе тырышырга кирәк, анимация итәргә. Көрәш буенча Сабантуй журналы призларына Татарстан Республикасы беренчелегендә командалар арасында 3-нче урынны Балтач районы командасы, 2-нче урынны Кукмара районы, ә 1-нче урынны Казан шәһәренең Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районы командасы яулады. Вәгъдә ителгәнчә, батырлар Сабантуй журналлары, истәлекле призлар һәм дипломнар белән бүләкләнде. Яшь спортчыларны чын күңелдән котлыйбыз. Әлеге бәйгедә җиңүчеләр көрәш буенча Россия беренчелегендә Татарстан Республикасы данын яклаячак. Уңышлар!